Сәлам, дуслар! Сөбханалла, быел кура җиләге күп булды. Кайнатма да ясадык, катырдык та. Ә бүген без сезнең белән бергәләп бик тәмле пирог әзерлибез. Камыр өчен безгә 200 грамм шикәр комы, 2 йомырка, кирәгенчә он, 200 грамм атланмай һәм камыр күперткеч кирәк булачак. Камырны без менә шулай ясадык та, кул белән генә җәябез һәм өстенә җиләк салабыз. Җиләкле табаны кайнар мичкә 30-35 минутка куябыз. Әзер пирогның өстенә без каймаклы катнашманы менә шулай сылыйбыз һәм суынырга читкә алып куябыз. Җиләкле пирогыбыз әзер. Чәйләрегез тәмле булсын, дуслар.